8 ел элек бу матур дөньяга тагын бер мөхтәрәм якташыбыз, Урта Терешко авылында гомер кичерүче Арифуллин Васим Расимович туган. Бүген аны матур туган көне белән ихластан тормыш иптәше Гөлфия Загидулловна, кызлары Алина, Альбина, кияве Рушан, яраткан оныгы Сабрина, әнисе Зәкия Сабировна, әтисе Расим Зиннатуллович, иске атлаш авылыннан кыдалары Зәгидә Мусеевна һәм Рәшид Яхиевич котлыйлар. 24 ел элек бер-беребезне табып, матур гаилә кырган идек җаным. Шушы татлы мәхәббәттә икебезне дә сөендереп, бер-бер артлы 2 инҗедәй кызларыбыз туды. Гомер барышында төрле хәлләр булды. Яшь гаилә буларак авырлыклар да кичердек. Ләкин барыбер, бергә булгач, җиңелрәк, кадерлем дип минем күңелне күтәрде. 2 кызыбыз да бик сабыр балалар булып үстеләр. Хәзер инде әби-бабай булып та матур көн күрәбез. Кадерлем, киләчәгебез үткәнебез шикелле үк матур булсын. Гомеребез тигез, күркәм үссен. Яраткан тормыш иптәшем, каршылый туган көнем, минем бәхеткә дөньяга зарыгып килгән көнем. Бәхетле дә мине иттең, бирдең иң олы бүләк. Әни шатлыгын татыдым, сиңа миннән бар теләк. Теләгем шатлыклы булып, тату гына яшиек. Без әле бигрәк тә яшьләр, яшеннәрдә яшниек. Кадерле тикаябыз. Без дә әниебезнең теләкләренә чын күңелдән кушылып, сиңа кырыштай тазалык, шатлык, бәхетләр телибез. Гомерең матур җыр сыман шаулап үссен. Без сиңа бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт укыйбыз. Син чын әти исеменә лаеклы булып туган. Безнең гомеребез шөкер әтием белән тулган. Авыр чакта кышып алып, бирәйдең көч безгә. Раббым үзе озын гомер бирсен икегезгә. Бер заттан да курыкмадык әтиебез булганда. Без бәхетле кадерлебез бу көнне син туганда. Хөрмәтле кыдабыз, кабул ит бездән дә изге теләкләр. Беренчедән шундый акыллы, матур килен тәрбияләп биргәнегез өчен зур рәхмәт. Икенчедән, кыдагыебыз белән бергә 100 яшегезгә кадәр бала-оныклар бәхетенә күмелеп яшәгез. Килеп җиттек туган көнгә, кыдабызның бәйрәме. Бүген бүләк итеп бирик, кыда теләк бәйләме. Ул бәйләмдә иң зур теләк исәнлек, саулык булсын. Бүген һәм гомер буе да көнең бәхеткә тулсын. Кадерле Васим Расимович, туган көнегез котлы булсын. Якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле юлларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти.
Yazmışыбыз бүләге синә ди